Әлі юылмаған бармағында. Сипасиста. Мен бұл бармақтың вообще бұлай келдім бүгін бұл бармақпен. Пішіратмасын үшін. Бұлай барды. Түшірәлер мәнді? Көптәннен түшірәлер мәнді? Бегір ауыр сұлап қойғансың. Жәмәғат июльнің соңғы атнасын башлайбыз. Жоқ, алай түгіл. Жайының 2 айы өтті де кетті. Мына соң июль битінде ол жайының 2-ші айы. Мына июльнің соңғы атнасын башладық. Демек, жайның бір айы ғана қалды. Шулай да сізні йылмайып сәлемлейбіз шушы тапшыруыбызда. Ассаламағалейкум. Сәлем, достар. Хәлләрегез ничек, яллар ничегрәк уза, жайны күрергә өлгөрдегез мәле? Тукта, хәзер тыңлыйбыз. Нәрсәләр әйтерләр микән? Язып җибәрәләр алар хыялый. Берсе хәзер лаш титреп язып куя дигәндә, ял иткән менә монда дип. Бұнсын сөгіне башладылар. Бұл комментарияны яуып берға келіп. Айтшыл. Менә мен бір күнігіне телеграм каналда оқыдым, әйме? ДНР-дағы Лисичанск деген шәһәрне Татарстан төзекләндерәчәк икән деген мәгълүмат белән таныштым. Мин моны ишеттем. Ләкин мин нәрсә дип әйтим? Мин ул махсус операциягә кагылышлы вазгыятькә гомумән күз салдым. Бер фикеремне дә әйтмим. Игътибар итмим һәм мин белмим. Нәрсә дип әйтим? Әгәр җимерләр икән, төзеләр икән, төзекләндерүчләр дисем икән, дәйме? Афәрин шәп. Әлбәттә, 2 төркем егет, әйме? Бер-берсенә каршы сугыштылар. Каты сугыш. Алай түгел әле. Анда бер төркем егет, бер егетне тукмадылар. Сагат иртәнге 4-тә моны балконнан кемдер төшереп алды инде, бу инде төнге клубның инде, әйме, территориясында. Һәм икенчесе, бу инде почти бер көнне булган хәлләр инде. Икенчесе, Шалының нәп үзәгендә, мэрия каршында, машина түбәсендә, машина, парковкада булган машина түбәсендә 2 кыз уятсыз гамәлләр майтарып яткан. Нинди гамәлләр дисеңме? Күрсәтә алам. Монда булырга тиеш, булыр. Димәк, аларны күрсәтерләр анда менә мондагы рәсемдә. Бер шулма син тик кенә генә утыр. Нинди күрсәтәсе килә? Ужас. Ужас түгел. Дөресен әйткәндә, матур ниләр, әйме? Әле шунда барсаң, карап та торыр инде басып. Минме? Ни гәсми? Ул сугышуның сәбәбе нәрсәдә булды икән? Бәлки ул малай, бәлки ул егет, аны бит инде кыйнаганнар күпләп, әйме? Бәлки ул үзе бик начар гамәл эшләгәндер. Бәлки берәр кызны, мәсәлән, көчләмәкче булгандыр анда, әйме? Яки, мәсәлән, ул кызга, мәсәлән, әле 18 яшында булмагандыр. Бәлки анда берәр нинди, белмим, ул кешегә берәр нинди начарлык эшләгәндер, яисә анда шартлатмакчы булгандыр. Андый очракта, мәсәлән, әйме? Бәлки ул да берәр нинди террористик оешманың берәр әгъзасы булып шартлатмакчы булгандыр, әйме? Менә андый очракта алар аны тукмауларын әле аңлап була, әйме? Һәр хәлдә кешегә кул күтәргә ярамый дигән безнең кагыйдәне гел истә тотырга кирәк инде, әйме? Моның өчен безнең хукук саклау органнары бар. Ләкин менә монда барбер сәбәбен белергә кирәк. Белергә тиеш. Менә әгәр дә инде мин шул теге 2 кызны, минем 2 кыз бит инде, әйме? Шешеннән үстереп торып төшерергә. Әлбәттә, һәм бу кардинал тәртипне кертү булачак инде. Кардинал. Нимәләр һөйләйһең? Менә монда безнең банк, Дуслык күпере. Банк, әйе, унсумлык, Тукта. Унсумлык һәм 5 сумлык купюраларны яңадан чыгара башламакчы икән безнең банк. Менә бу нәрсәгә кирәк икән ул? Миңа шуны гына аңлатып китегез. Мин рәхмәт дип әйтеп кайтып китәчәкмен аннары. Беләсең бу нәрсә? Нәрсә кирәк икән аны? Тукта, мин әле бүген генә кагаз акча белән кулландым һәм миңа 5 сумлык эләкте. Унысыңмы? Мин аны күптән анда шул яңалыкта нәрсә дигән әле? Кушын чыкты. 98-нче елда. Ничә тишек ул синең? Тукта, хәзер аңа килеп җитәрбез әле. Белмим, шундый бирделәр. Тишек түгел әле, тише башлаганнар. Нәрсәгә икән? Нәрсәгә икән? Тикшергәннәр. Бу нидер теге? Тиеннән асып куялар бит теге. Шуашларда, именно крашеннарда. Шулпы. Шул бит әйме? Бер сөйтәм, шулпы бит инде. Әйе. Шуны ясамакчы булганнардыр, 5 сумлыкта. Ләкин аңлаганнар металлның кыйммәт икәнлеген, әйме? Тишүдән туктаганнар шундый. Мин нәрсә әйтмәкче идем? Мин сагындым мондый акчалардан.
5 сумлыклар, мындай 5 сумлыкларны һәм кагаз 5 сумлыкларны мин сагындым. Мен күптән түгел уйлап торам. Мен әйтәм, кая киттеләрсең? Кая? Туктале. Менә бит телефонда бит бөтен акча. Түлисең икән, шылтыр түлисең. Нәрсәдер җибәрәсең. Бу нәрсәгә соң бу монда? Әйе, тукта, анысы булай инде. Ләкин бу хәтирә шунда. Истәрек аңлыйсың? Юк, бу аңламыйм. Бу белмим. Моның хәтирәсе беләсең? Менә хәтирә менә минем iPhone бар әйме. Син ничәнче iPhone, кстати? 7-нче? 8-нче? 10-нче. 10-нче iPhone бар. Менә анда акча озак торадыр. Сагындым мин бу акчаларны. Кагаз һәм тимер акчаларны. Нәрсәгә шырмакчы булалар дисеңме? Әйтәм нәрсәгә? Тукта, безнең бухгалтер карасында әмма сиңа теге капчык белән тиен акчалар белән зарплата түләсен. Троллинг битендә. Син аны шулай Samsung, Apple Роберт Исламов, получите, распишите, шылтыр килә. Как Samsung затроллил Apple. Привез очень много грузовиков, короче, одноцентными акчалар белән, 1-центлы акчалар белән китерде. Менә син шулай никтермәкче буласың безнең бухгалтердан, әйме? Соң сиңа шулай ошый бит. Син аның тишеген тишеп бетер дә, әйме менә монда болга элеп куй. Әйе. Менә монда эленеп тора ул синең, әйме теге. Көзгегә караган саен теге. Сагындым. Güzel яңалык әйтте дәйме шул 5 сумлыклар, 10 сумлыклар турында әйме? Ләммин. Нәтә карты бар бит әнә, пепе. Мин монда шуны сагынып бу яңалыкны әйме? Кара, күрсәттем хәтта реквизит алып килдем, әйме? Акча монда телефонда түтә. Синдә 15 сум акча бар реквизитти. 15 грамм соң. 25. Җәмәгать, бик эксклюзив контент. Безнең алып баручы Робертның кесәсендә ничә сум акча бар? Давай. 500, 600. Киттек. 610, 620, 625 сум акчасы бар. Күрәсеңме? Пожалуйста, кайтарык зал акчамны. Ой, җәмәгать, әйме? Бу яңалык сиңа шар микән, юк микән белмим. S7 компаниясе, Россиянең S7 Airline компаниясе, беләсеңме син? Тиздән ул пассажирлар белән бергә син белән бергә сөйләшкәннәр инде, алар тиздән тоткыннарны пассажирлар белән бергә бер самолетта алып барачаклар. Прикинь? Кая? Мәсәлән, тоткыннарны бер җирдән икенче җиргә күчерәсе бар бит инде. Мәсәлән, бу төрмәдән икенче төрмәгә күчерәләр бит, әйме? Алар башта махсус рейс белән очтылар. Махсус борт, алар өчен әзерләп куйган шундый самолет, анда берничә тоткын өчен урын, наручниклар белән индеме. Ә монысында хәзер инде гади пассажирлар белән бергә тоткыннарны да очыртачаклар. Гади пассажирлар ул россиялеләр генә булачакмы? Кем белә аны? Кем белә аны? Менә син мәсәлән, шу барасың инде S7-дә, әйме? Анда артта, белмим, кеше утыручы бар. Шулар карап менә синең реакцияң. Тәүбә. Алай түгел. Кит әле, әллә нинди яңалыклар алып килгәнсең ул Дүшәмбедән. Алай түгел. Син булай барачаксың. Прикинь, 8 сәгатьлек юлыймы? Син бит вообще йоклый алмаячаксың. Булай гына барачаксың. Самолеттан чыкканда. Нервный тик шулай кулачак гомерлеккә. Рәхмәт S7 Airline. Ничек дөрес S7 Airlines. Корыйма. Нәрсәдер итмәкче була. Юк. Җитәрдер, әйме? Искә беләсең нәрсә төште. Шушы көннәрдә менә урамда күп бит инде безнең җыен теге хуҗасыз, йортсыз этләр име. Беләсеңме, сез алып йөрим икән, алып йөрим мин. Шул этләрне куркыта торган юк тукта, ниндидер звуковой, ультра тавышлы, менә мондай бер кичкенә генә җиһаз. Менә шуңа басасың да әйме бөтен эт кача ди. Шундый яратмыйм менә җин. Юк бар әллә нинди этләр килеп өрә башлыйлар әйме. Ай. Гафу итегез, конечно. Бездә эт сөючеләр бик күп әйме. Ну менә шул поводокларында йөрсәләр, шундый рәхмәтле булыр. Юк, алары ярый, хуҗалы этләрне аңлап була. Менә хуҗасыз этләр күп бит. Урам тулы бала, әйме, мин мәсәлән үзем дә куркам. Мин менә шундый бер алып йөрим. Сездә бармы андай бер хөрмәтле караучыларыбыз? Отпугиватель собак дип атала ул. Этләр куркытучы, өркетүче.
Неше айтасың? Ну қорыққаш неше тимеймін, міне қорқам. Қалмасын дегенде. Атпыл кебетері Роберт керек. Атпыл кетердегі сен қышқырады бер, шимей башларға тиірсің. Роберт. Мен олай біріне алғаш, байтып босып қарармын әлі, сен қаршыда. Үшлемесін екен. Güzel, yarın. Aynen, sonunu aşağısı güzel, yarın, aynen. Мен şu ayттырып ішлеп ятамыз енді біз. Құяш сұқты десің ме? Құяш бәрді ме? Кстати, кеше үйі, бошқа кеше. Ой, ладно, Күні бойы, сау bunu болыңыз. yazdırmayız, zaten söylüyorum yani mesela. Yaray. Esselamu aleyküm. Сау болыңыз. Жейнун. Дүшәмбіде келерге қобызырға ұнытмаңыз еме. Біздің қобыр. Жейнун. 2 ay өтті де кетті. Қадірім білгіз август. Ел есі келе башлады менің. Жылы есі келе башлады. Сол болыңыз.